Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Иске Колатка районы Бахтеевка авылында якты дөньяга аваз салган мөхтәрәм милләттәшебез Зайников Фәргат Идиятулловичка юллыйбыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Антолмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны тормыш иптәше Лилия Юсуповна, апалары Отрадныйдан Кадрия, Ульяновск шәһәреннән Румия, Бахтеевкадан Нурия гаиләләре белән, кызлары Гүзәлия, Айгөл, Аделина, оныклары Динар, Элария, племянник Руслан гаиләсе белән, Радик, Илнар, Ульяновск шәһәреннән племянницасы Гөлнара, Отрадныйдан племянницалары Татьяна һәм Ольга гаиләләре белән җизнәсе Рафик котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Кадерле энебез 3 апа артыннан соң гаиләдә бик көтеп алынган төпчек ул булып туды. Авыл мәктәбен уңышлы килеш тәмамлап, Белоруссиядә хәрби хезмәтен намуслы килеш үтәп кайтты. Авылга кайткач, кайда да китмәскә дигән карар кабул итеп, колхозда шофер буларак хезмәт юлын башлап җибәрде. 1993 елда үз тормыш юлында кадерле тормыш иптәше Лилия Юсуповнаны очратып матур гаиләсен кырды. Шул ук вакытта Усольск шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумында белем алды. Матур гаиләдә бер артлы яшьләрне сөендереп эш кыз туды. Мәхәббәт җимешләре әти-әниләрен хәтерләтеп бик акыллы, тәртипле балалар булып үсеп җитештеләр. Инде энебезнең 2 оныгы да бар. Гүзәлия белән Айгөл икесе дә фармацевтика көллияте тәмамлап, үз һөнәрләре буенча Мәскәүдә яшәп хезмәт куялар. Ә менә төпчек кызлары Аделиналары әлегә үз янәшәләрендә 8нче сыйныфта белем ала. Колхозлар күптән инде юкка чыкты. Шуңа карамастан энебез җебеп калмады. Кайда да читкә китмичә, үз алдына эш булдырып, әкрен генә көн күрә. Нинди генә эшкә алынмасын, барын да булдыра ала. Гаиләсендә чын хуҗа, яраткан тормыш иптәше, сөекле әткәй дә, бик ягымлы бабакай да, хөрмәт ителгән кардәш тә ул. Сөекле, яраткан энебез һәм абыебыз, сине олуг юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз һәм сәламәтлекнең иң ныгын, узын гомер, иман байлыгы, кайгы-хәсрәткә юлыкмыйча, туганнарыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәвеңне телибез. Син туган җанлы, киң күңелле, ачык йөзле, мәрхәмәтле кеше. Сердәшчебез дә, киңәшчебез дә, шатлыкларыбызны да һәм кайгыларыбызны да уртаклашып яшисең. Яшьләр белән яшь була беләсең, олыларны хөрмәт итәсең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сиңа игелекле гамәлләр кылып, иман байлыгы белән яшәргә ярдәм итә. Бердән-бер сөйкемле, ягымлы энебез. Безне һәрвакыт ачык ишек, кояштай балкып каршы аласың. Йөрәкләребезне җылы хисләр белән тутырып хөрмәт итәсең. Барысы өчен дә 1000 рәхмәт сиңа. Син бик йомшак һәм назлы кеше. Кирәк булса киңәшләреңне дә биреп, безне туры юлга күндерәсең. Әле озак еллар безнең өйләребездә хөрмәтле кунак булып сине күрергә язсын. Тормыш иптәшең белән бер-берегезгә нык ярдәм һәм терәк булыгыз. Сездә сокланырлык парларны сирәк очратып була. Сездә сабырлык, акыл, тормыш тәҗрибәсе, хөрмәт белән бергә сугарылып атлый. Шуңа дадыр йөзләрегездә нур бирки. 1000 яшәгез сөеклеләребез. Без сезне бик яратабыз. 55 яшькә җиттең бүген менә. Сыкланырлык гүзәл бәйрәмең. Сиңа хәзер бүләк итәбез без теләкләрнең иң зур бәйләмен. Туганкаем, сиңа чын йөрәктән бер Алламнан сырыйм һәр иртә. Барыгыз да яшәгез муллыкта, кайгы-хәсрәт күрмичә һич тә. Йортларыгыз тыныч, имин булсын, балкып торсын уты шатлыктан. Табыныгыз һәр чак тулып торсын, үзегез тапкан хәләл ризыктан. Яман ширләр, төзәлмәс сырхаулар бер үк сезгә килә күрмәсен. Хаста булып урын исләрендә тилмерергә туры килмәсен. Бер-беребез белән аралашып, күрешеп яшик фани дөньяда. Бәхет бит ул сезне тоеп яшәү, туганнарым исән булганда. Хөрмәтле Фәргат Идиятуллович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
şorabında aşılar bigirek temeli her vakitte yakınlarının şat yüzleri